Исәнмесез. Бер заман Дональд Трампка күңелсез булып китә, һәм ул Гренландияны сатып алырга уйлый. Кайда соң әле ул Гренландия дип карта кыштыратырга ашыкмагыз. Менә ул Төньяк Американың югары очында ялгыз гына гомер итүче утрау. Дөньядагы иң зур утрау. Әмма файдасы бызга үлчим. Бәрәңге утыртып та булмый, арыш чәчсәң дә тишелмәс, кеше дә яшәми диярлек монда. Утрауның иң зур шәһәре безнең Минзәлә хәтлегенә. Шулай да нәрсәгә кирәк булды соң Трампка Гренландия? Кем белсен, аның башында үз планнары. Тик хәерчегә җил каршы дигәндәй, сатучысы кире беткән булып чыкты бит әле. Гренландия утрауы Даниягә карый. Ялгыш әйттем басымны, Даниягә карый. Алар без сатырга җыенмыйбыз дигәннәр. Трампка бу ошамаган. Дания премьер-министры белән ике атнадан буласы очрашуын да нәкъ шуңа күрә күчергән. Үпкәләгән ахрысы. Гренландиядан бер-ике тыкрык астарак Ниагара шарлавыгы шылтырый. Гренландия Американыкы була алырмы, белмим, әмма Ниагара Татарстанныкы булырга тора бит әле. Дөрес, бөтенләйгә түгел, бары тик 30 август республика көненә генә. Монреальдә яшәүче милләттәшебез Марат Салахетдинов шарлавыкны Татарстан байрагы төсендә яктыртмакчы. Кайбер бәйрәмнәрдә шулай яктырталар икән. Ниагара администрациясе татарларга рөхсәт биргән. Бөтен милләттәшләргә шәп сәлам булачак бу океан аръягыннан. А душе хочется чего-то другого. Светлого, большого. Так ведь за этим я сюда пришел. Рөстәм Миңнехановның таңы да байрак төсләре белән атты бер көнне. Россия әләме көнендә Инстаграмына менә шушындай хәерле иртә элде ул. Араксинтез утларымы дисәм, һаваны байрак төсенә буяганнар икән. Ерактан сәлам алейкум. Араксинтез утлары, тыныштырмышлары дилеймен. Араксинтез дусларым. Казанда Салават Фатхетдинов концертлары тәмамланды. Ул иҗади яктан гына түгел, финанс яктан да уңышлы булган ахрысы. Зәкиевич яңа машина алып җибәргән. Әнә килә тыкрык башыннан җилдереп. Йөрү килбәтләренә күз салсаң, Салават абый яңа машинасы белән бик тә канәгать булса кирәк. Инстаграмыннан күренгәнчә, яшь кызлар да бик теләп утыра икән үзенә. Яңа машинасы белән автоярышларга чыгасы гына калды инде.